Hayırlı gün konaklar, hayırlı gün. Eydegez, rahim etегез. Mine Tatar halkı indi ol şulay şek bile bağırsaklar bilen konaklarını karşı alını bek kolay göre. Bu al yapkışlarını siz üzegez şikkensizdir şulay bit. Elbette öz kolum bilen ulal yapkışlarını birine şikmedim indi men bek köp şiktim. Dostlarıma, tuğanlarıma, medeniyet yurtuna, tiyatrlar oynar üçün, көргезмелерге барыр үшін өз қолдарым біле өзім ішлейм, өзім шигем. Мен енді ленталар біле шитем, ленталар біле де шиктім. Мен ол япкышлар ленталар біле де ясадым. Бұл тутырып шигу деп аталайында, тутырып шигу. Сүлгілер шигем, крестиклап дейлер енді, крешін шигу білен. И тутырып шигем. Сүлгілеріні тутырып та шигем міне шулай. Ана енді хәзір kızlarda bit elekki şekilli sandıklar tutırıp kiyevge şolay kiteler iken men şok kattım. Mena mene Şolludan, Kozandan, Elmet'ten şaltıratkaç bizning de burunğışa elekki şey itip biresi kile kızıgızını dep şaltıratalar. Men olarga şu üzerine sülgü, ol yapkış, ikine üstel yapmaları, üstel skatirtleri sülgüler şigip birem, minder tışı ikine. Men alarga özüm anlatam, nişik matur bulganan biz ilik 70-nji yıllarda nişik kiyevge şıkkanbız, mene şul formada anlatam, hem alar küneler i şulay olalar. Men aytam, mene siz iň birinçi sondygızyny açkaçta özüňizniň koyunsiňligizge hem biyimigizge, koynanagızga İň birinçi ol yapkış beyledegez, şikken ol yapkış, bik motor bit dip anlatam. Sülgü, sondykka indi tübeteyler, ok motor şeller hazır koynanalarga, ondan şikken kulyauluklar, biz bit elek türlemeler şigeydik. Hazır türlemeler koyuyuk bit gelinlerinin. Sizden koydamında türleme? Türleme, benim mında türlemem yok, emne men sizge ne kürsete olam. Mene şuşunday biz bularını zurraq etip şigeydik. Men mana elekigini iske düşürür üçün birine şiktim. Bu tereze aralarına şuşunu knopkalar bile kodap koyaydık. Oğaş iler idi bit indi. Әбинең дә менә шушындай матур итеп шигелгән сөлгеләр бар иде. Әйе. Аны тамбурны белән дигән шигеләр иде. Мин кружок белән тамбурны итеп шикмәдем. Минем дигән kiyevge çıkkanda her bir tereze arasına şuşlay tereze aralarım var idi. Zurlar idi, bulay gına tügül idi. Meten birini şigip qarayım eli, min de deyip mine şigip qaradım. Bu şul. Әйтегез әле, элек киленнәрне ничек кияүгә биргәннәр? Нинди кагыйдәләр булган? Kilinlerine elek nişik kiyevge Birnәрне ничек тутырганнар? Сандык бит инде. Сандыкка нәрсә? Әле ул сандык зур иде, кызлар. Ул сандык зур иде. Хәзер менә сандыкларны минем энем ясый. Шипкеде. Ул миниатюрный дип әйтим минде, ул шундый зауыклы, матур, кичкенә генә. Аңа ул хәтле әйбер кирәкми. Элек сандыклар бик зур була торган иде, тирән була торган иде. Аңа әйбер тутырып бетерергә дә, ай. Анда одеяллар, юрганнар, Mindерләрне ayrı türәләр иде, şikкен әйберләр, türlemeler, tereze araları, күчтәнәчләр. Баргач та иң беренче сандыкны ачып бүләк өләшәсең, бүләк таратасың. Менә сандык тутыру шулай иде инде. Хәзердә бит күп авылларда бар. Никах алдыннан кайнанага, кайнатага, кайынсеңелгә бүләк әзерләр. Әйе, шулай. Элек нәрсә бүләк итәләр ялар? Элек бүләк итәләр иде, менә мәсәлән, кайнанага матур яулык, кайнатайга инде ак күлмәк, үзеңнең булган хәләҗевтеңә иреңә, булачак иреңә аппак күлмәк, менә нейлон күлмәкләр куйдык инде без, заманасы шундый иде. Хәзер түбәтәйләр бүләк итәләр. Ак шәлләр, теге ак мамыктан бәйләнгән шәлләр бүләк итәләр. Кемнән күчте?
Бу осталык ничек дип әйтим микән? Кеше үзе шулай туа микән ул? Әти белән бик оста иде, нәселдән дә килә торгандыр, каннан да килә торгандыр дим инде. Әнкәем гомергә чигү чикте, тамбурлап та чикте, зур киергеләр белән идәнгә утырып чигеп утыра иде. Җүнерләде, тегү текте, тегү машинасы бар иде. Тегергә мин әнкәйдән менә шулай өйрәндем. Тегәмдә әле мин әти безнең балтастасы. Ул бөтен эшегә үй җиткереп, веранда ясап, өйләрен тышлап, капкалары ясап, урыс капкалары модада иде бит. Имен, зур юан имен агачларыннан капкалар ясап, менә шулай авыл тутырук аның эше. Авыл тутырук. Әти калайлардан буланнар кисеп өйләр бизәде. Хәзер менә кибетләрдә сатыла шундый матур шилтәрле калайлар. Хәзер кисеп утырасы да юк. Әти аларны үз куллары белән кисеп шилтәрләп, кәрнизләрне ясады шилтәрләп. Менә шундый оста кеше иде әтием. Әбием дә паласлар суккан әнкәй ягыннан, аның чынаяк сөртә торган, өстәлгә яба торган сүлгеләре хәзердәген бар. Минем теге ничек дип әйтим, чормамда сакланган әбиемнең әйберләре бар әле, ике әбиемнең дә. Менә бу тагын инде бер кичкә түкләр савыты ясап куйдым. Бу киргә сала торган пластик шешәдән. Менә шушындый төймәләр алып, бу инде сок шешәләренә менә шушылай вазалар ясыйм. Менә чәчәкләр ясыйм, атлас ленталардан, менә шушылай чәчәкләр гөл савытларына гипска утыртып, менә шушылай чәчәкләр ясыйм. Әнә гомбагыш ясыйм, метрда 20, 1 метрлы биеклектә. Коверны менә моны чиккәнемә инде минем 84-нче еллардыр. 84-85 еллар. Монысын саклыйм. Мин 4 ковер чиктем. Үз гомерегездә. Менә шул бирштан инде ул, шул бирштан. Бәйләдем, тапчыклар бәйләдем, сумкалар тиктем, күлмәкләр тиктем кешеләргә, Аллага шөкер. Ну шөгылемне үзгәртеп торам, артын итеп торам. Кагаздан вазалар ясыйм менә, курчаклар киендерәм, менә вазалар, чәчәкләр. Менә шушылай. Сөембикә журналында чыкты сезнең турында. Менә шуны тотып торам да инде мен. Сөембикә журналында Лилия ханым килеп, энем белән икебезне төшереп китте. Алланың рәхмәте яусын. Әле мин әйтәм, мактанырга чутым бар. Безнең авылдан Сөембикә журналында, Азат хатын журналында 3 кенә ханым чыкты әле. Мин 3нчесе менә. Субханалла, машалла. Сөембикә журналы гомумән бит ул шундай талантлы хатын-кызларны эзләп тора. Миңа калса, бу журналга язылырга кирәк, чөнки шушы журналны укыганда да безнең милләтебезнең горурлыгы булган сездәй уңган хатын-кызлар турында язалар. Мин бик яратам инде бу журналны. Менә кулдан кулга йөрттеләр инде, кулдан кулга йөртеп укыдылар. Менә минем девизым тормышны гөлбакча итү. Яшьләргә дә әйтәсе килгән сүзем, менә тик утырмасыннар иде. Рәхәт бит, шундый җанга тынычлык, рәхәтлек бирә торган. Гөлләр үстереп, кул эшләре белән мәшгуль булып, рәхәтләнеп яшәсеннәр иде. Белмәсәләр өйрәнсеннәр, сорасыннар иде. Әтиянеләре өйрәтсен иде. Менә кул эше үзеңә нинди ләззәт, рәхәтлек бирә. Менә мин шундый девиз белән яшим инде. Тормышны гөлбакча итик. Лилияләр шул хәтле чәчәк атты, гортензиям бар, спирей чәчәге бар, гениләр, пионнар, 2 төрле пион бар, менә жасмин утырттым. Ниләр? Анютины глазкилар, петуниялар. Петунияларны яратам, мин үзем утыртам. Сезгә исәнлек насыйп итсен Ходай Тәгалә. Рәхмәт. Кулларыгыздан гөлләр тама. Исән булыгыз. Рәхмәт сезнең булуыгыз өчен. Исәнлек сезгә телибез. Рәхмәт сезгә.